Казан үзәгендә милли биюләр, уеннар Кремль урамы буйлап җигелгән от җилдерә. Беренче тукталыш Сөембикә манарасы янында. Монда президент ярдәмчесе Рөстәм Миңнехановтан Сабан туйга бүләк 3 телефон тапшырды. Рөстәм Миңнеханов аларны үз акчасына алган өр-яңа заманча телефоннарны Сабан туй көнне ярышларда җиңгән балаларга бүләк итәчәкләр. Риза булып кабул итеп алыгыз, пожалуйста. Риза булып кабул алыгыз. Шушы бүләкне котлап, бер биеп алыйк әле. Борынгыдан Сабан туе чәчү һәм җир эшкәртүчеләренә бәйле булса да, аны шәһәрләребездә дә гомер-гөбергә зурлап бәйрәм иткәннәр. Әмма Сабан туена бүләк җыю йоласын исә бераз онытып торганнар иде. Әмма соңгы 3 елда яңарта башладылар. Халыкка да бу бик ошый булса кирәк. Шулай бит? Әйе, әлбәттә. Урамда йөрүчеләр, туристлар безгә бик кызыгып карыйлар. Аларга бик кызык, безгә дә бик күңелле. Безне фотога, видеога төшерәләр. Бу элек Казанда булган. Ләкин онытылган. 2нче елга мин уйлыйм, бүтән районнарда, Казанның бүтән пишмагында да шушылай иттереп, бүләк җыеп йөрербез дип уйлыйм. Бик охшады. Беренче тапкыр күрдек бу. Без Шалладан килгән идек, Кол Шәрифне күрергә дип. Вообще очень понравилось. Молодцы. Ребята прям выложились, несмотря на такую жару. Молодцы. Очень здорово. Шундый кадерле бүләкләрне бүген дистәләгән оешма шул исәптән Казан мэриясе һәм туризм комитеты да тапшырды. Опера һәм балет театры каршында исә чын Сабан туй бәйрәмен оештырдылар. Күңелле уеннар уйнаттылар. Моннан аерым җигелгән от кузгалды. Бүләкләр җыюга дәүләт советы һәм республика хөкүмәте вәкилләре, мәдәният министры кушыла. Истәлекле сувенирлар, картиналар, сөлгеләр, шамаилләр, хәтта савыт-саба бүләк итәләр. Подарки тем, кто победит, примет участие в Сабантуе, а дарить подарки, делать подарки. Это вдвойне приятно. Фарид Хариловичның Мөхәммәтшин вручение сүтәсе киләде, аның исемнән бүләк. Казан үзәгендәге кунакханәдән велосипед алып чыктылар. Һәр бүләк бирүчене җырлаталар, биетәләр. Бүләк биргәчә без әйтергә бирергә кирәк. Халыклар бердәмлеге елында татар халык йоласы күп милләтле бәйрәмгә әверелде. Менә грузиннар да Сабан туена бүләк тапшырды. Ә безнең татар егетләре җавап итеп грузинча биеп күрсәтте. Казанда җигелгән атлар бүген Кремль опера һәм балет театры, Петербург урамы һәм Иске татар бистәсеннән барлыгы 4 ноктадан кузгалды. Елдан-ел чарада катнашучылар саны арта ди оештыручылар. Хотели күбрәк килергә, без әйтик ярамый, потому что все-таки Роспотребнадзор, Алла бирсә, на следующий год Алла бирсә күбрәк була инде. Поэтому бөтен халыкка рәхмәт дим. Мин уйлыйм, бүгенге җыелган бүләкләр үзенең геройларын табыр Сабан туй мәйданында. Бүләк җыю тантанасы Камал театры янында Зәңгәр шәл спектакленнән үзек күрсәтү белән тәмамланды. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.